Hayırlı kеш. Бүгінгі тапшыруны тамашачылар сұрауы буенча дип башласак та ярый, чөнки безгә Казан шәһәренең бер зур предприятиесеннән кадрлар бүлеге җитәкчесе эшче кадрлар җитми, бу теманы таяну ноктасында күтәрегез әле дип мөрәҗәгать итте. Шуннан да эшче профессияләрне популярлаштыру турында күп сөйләнә, ләкин кирәкле нәтиҗәгә ирешү генә алай җиңел түгел ахры. Татарстанның социаль яклау хезмәт белән тәэмин итү министрлыгыннан алынган вакансиялар исемлеге дә шул хакта сөйли. Аеруча эшче һөнәрләргә вакансиялар күп, ә эшкә атлыгып торучылар никтер күренми. Бу атнада төрле тәкъдимнәр арасыннан Советлар Союзындагы кебек тунеядство маддәсе буенча җавапка тартуны кире кайтару кирәк диючеләр дә ишетелде. Хәйрле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та белдерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, ә кызыл килешмә билгесе. Рәшит абый, сүзне сездән башлыйк. Сез хезмәт ветераны дәрәҗәсенә ирешкән кеше, гомерегез буе заводта эшләгән кеше буларак, әйтегез әле, менә Советлар чоры турында әйтеп алдык, әйме, сезгә ул вакытта нәрсә этәргеч бирде, заводка килеп керергә, акча кызыктырдымы сезне, шунда юнәлттеләрме сезне, ничек килеп эләктегез? Мин үзем 8 класс бетердем дә, 16 яшымда башта уйлап йөрдем кая барырга икән. Тоттым да киттем заводка, улакта Казанский механический завод сваркага иленергә. Ну мен аны алмадылар. Тәйсиңа 16 яшьтә, 18-дән генә алабыз ди. Шуңа күрә мине слесарем подручный итеп алдылар анда. Мин шулай өйрәндем инде. Шунда 30 ел буе 68-дән 98-гә хәтле 16 яшымнан шунда эшләдем. Сезгә акча мәсьәләсе? Акча мәсьәләсендә ученик алдылар 3 айга. Беренче айда 30 сум вакытта шулай иде. Третий алалар 90-ны, ә мен икенче айда 90-ны ала башладым. 30 сумга ул вакытта менә бер айлык хезмәт хакы ипи күпме торадыр ул вакытта, шуңалау өчен? Ул вакытта җитәдер. Яшьләр бүген көндә динар кызыгамы акчага? Менә ремонт, төзелеш эше белән очрашкан һәр кеше шуны төптегәләйтә ала. Сантехниклар, электриклар, ремонт ясаучылар юк, профессиональ ясаучылар алар бик аз. Сез дә кытлык кичерәсезме һәм яшьләр күбрәк акчага кызыгамы? Безнең мондай проблема тоже бар иде инде ул. Әлбәттә иң беренче акча тора инде. Шуңа без бу проблеманы шәйттек берничә ел элек. Хәзер килгән кешегә без ниндер подъемный бирәбез, 3-5 ай без аңа күбрәк акча түләбез. Ничектер получается инде бу инвестирование в будущее. Аннан соң әйбәт кенә эшли башлагач, сдельно премиальныйга күчкәчтен ул әйбәт зарплатага чыга башлагач, ул бездә кала инде. Акчадан гына тормай тагын икенче яклары да бар. Анда нидер оплата бензин, нидер телефон, корпоративлар, нидер шундый берләштерүче әйберләр. Нидер шундый условиялар создавать кечтен безнең хәзер тфу диярдәк безнең андый проблема юк. Мен аны сиздем, бер көнне раковина тагылган иде. Монда булган, монда калсын дигәндәй. Таба алмадыңмы? Таптым, 15 минутта эшләп китте ул, 3500 акча алды. Шуңа акча яратканнарына пишәт сугалам бу урында да. Алайда эшче профессияләргә кытлык бар икәнлеге билгеле. Бу инде күп санлы сораштырулар һәм статистика буенча да күренә. Айдар, өлкәләр буенча бүлеп карасак, кайсы өлкәләрдә иң зур кытлык бүгенге көндә? Исәмсез әйбез гражданлык җәмгыятенең бер өлеше Татарстан Республикасының эшләүче яшьләр өчен форумнар үткәрәбез. Профессиональ укулар, иҗади фестивальләр һәм спорт чаралар үткәрәбез. Хәзерге вакытта инде эшләүче яшьләр өчен хәзерге вакытта без 150 яшьләр оешмасын берләштерәбез. Менә кайсы өлкәдә яшьләр җитми, эшче көчләр нәкъ менә яшьләр дигәндә кайсы өлкәләр? Беренчедән андый сораулар машина төзелеше, вертолет төзелеше, суднолар төзелеше һәм авиа төзелеш предприятиеләрендә бар. Сантехникларга әйләнеп кайтсак, миңа калса аларның хезмәт хакы 150-200 тирәседер. Менә 3 бүлмәле фатирга электрика кертүеме 60-70 мең. Ул 3-4 көнлек эш. Аларның димәк хезмәт хаклары яхшы. Ә нигә яшьләр бармый рай?
Ну, монда шуны әйтергә кирәк. Ул зарплатадан гына тормый. Хәзерге яшьләр безнең вакытта бик акыллы. Алар бит инде хәзер ниндидер карьера дигән күзаллауны алда тоталар. Аларга теге акча гына түгел, бәлки хәзер вакытта әтиәниләре булышадыр. Шуңа күрә алар эшкә барырга, эшне эшләргә бик нитмиләр. Ә менә карьера бармы? Менә мин әйтеп киттеләр, теге зарплата яхшы ди, корпоративлар була ди. Ә карьера өлкәсе турында менә кеше яшь техникум бетергән, югары уку йорты бетергән яшь ничек үсә ала? Ул бит инде гомер буе, менә сез әйтәсез, электр булып кына шисе килми бер кешенең дә хәзер. Карьера баскычы бармы? Менә яшьләрнең хәзерге вакытта иң теләге менә шул. Мин килеп кергәч тә сөйләшкән вакытта да алар әйтәләр. Ә нинди үсеш бар сездә? Менә мәсәлән, отдел җитәкчесе булдымы икән? Эшләдем икән? Мәсәлән дип әйтәм инде. Аннары департамент җитәкчесенә шулай торып үсәселәре килә. Күбрәк яшьләр шуңа карый. Ә андый бер хәзер вакытта тәкъдимнәр бик әз, зарплаталар күп булса да мәсәлән. Рәшит абзый әйтеп узды, үзенең ничек эшкә килгән. Мин дә Совет чорыннан калган кеше, һәм бу вакытта да эшләдем. Әмма ләкин мин үземнең яраткан эшем буенча гомер буе укытучы һәм барлык баскычларны да уздым. Шул ук вакытта мин иң беренче эшемне кайтарып калдырам. Ул заманда мин укырга китмәдем. Ул заманда акча түләп эшкә бардым мин, акча алыр өчен, беләсезме? Аннары гына башыма барып җитте, армиядә хезмәт итеп кайткач, укырга кирәк икән, белем кирәк икән дип. Һәм үземнең укытучыларыма гомер буе рәхмәтле, мине укытучы этәргә читтиреп, алар икенче тапкыр ибәрделәр мине. Укытучы баскычыннан бардым. Монысы да инде югарыга таба үсеш. Югарыга таба үсеш. Менә Раил дөрес әйтте. Бүген яшьләр үсеш ягында карап эшкә килә. Biz менә мин су транспорты университетының Казан филиалын җитәклим. Безнең ике әйтик профессионал яктан башлангыч профессионал белем бирү һәм югары белем. Менә бүгенге секендә су транспортына эшче һөнәргә кытлык бик зур. Без әйтер идек җитешми. Һәм без аны тулыландырып та бетерә алмыйбыз. Чөнки килүчеләр аны хатлык юк чыгарып бетерә алмыйбыз. Сез белмичек эзлисезме ул кешеләрне, кадрларны, үзегезгә шакырасызмы каян да булса? Юк, мин әзерләү буенча безгә мөрәҗәгать итәләр, менә шулай судовой компаниялар җитәкчеләре кыш көннән тотыналар, аларга җитешми. Менә бүген су транспортының үсеше бик катырайып китте, әмма ләкин эшче һөнәрләр җитми. Бу мәсьәләгә килсәк, әйе, эшче һөнәрләр җитми, яшьләрнең дә төрлесе бар. Астан кирип, эшләп, уңганлык белән үсеп китергә дә мөмкинчелекләр бар. Шул ук вакытта эшләмәүчеләр турында да әйтергә кирәк. Җиңел акчага, җиңел тәрбияләп, җиңел эшләү, компьютерда утырып, шундый тенденция да китте. Монысы замана шир әлбәттә. Раил, алайда бу махсус орта белем уку йортын тәмамлаганнан соң яшьләр күбесенчә кая ашкына. Алар шул үз профессиясе буенча эшләргә китәме, әллә кулга кагаз алга шул кадәр мөһим түгелме инде ул? Безнең колледжда, Казан төзелеш, архитектура һәм шәһәр хуҗалыгы колледжында студентлар күбрәк яртысы гына строитель, стройка юнәлешенә китә дигән. Алар нәрсәгә укырга керәсен? Алар бит инде белеп керәләр, алар белеп керәләр техник строительгә, но укыйлар, аннары күзләре бүтән якка карап башы, бүтән төрле һөнәргә өйрәнәселәре килә. Күбрәк компьютерлаштырылган юнәлешкә бара алалар. Стройкага алар күбрәк эшләгәндә инде, но аларга гел акча кирәк, беренче акча сорыйлар. Даже практикаларга чыкканда да алар беренче сорау бирәләр. Практикада акча түләнәячәкме дип. Рәшит абый, акча дигәннән сез бүгенге көндә дә эшлисезме әле? Бүгенге хәзергә кадәр эшлим. Заводта хезмәт хаклары ничегрәк? Һәм яшьләр бармы сезнең заводта? Заводларда хәзер сварщиклар 100 мең алалар. Эшләүче юк. Нигә яшьләр килми? Яшьләр ни өчен килми? Аларны кызыксындырырга кирәк. Элек училищеләр бар иде, барысыннан өйрәнер өчен. Хәтерләр барысы да берсе дә юк. Менә гомумән заводка ничәгә эшкә киләләр? 6-га. 6-га түгел, 7-8-гә барам. 7-гә киләсең эшкә, 4-кә кадәр син эшлисең. Һәм белгәнемчә, хәзер күп кенә заводларда вакытыда телефоныңны калдырып кирергә кирәк. Менә бәлки яшьләргә ирек җитмидер, бәлки шуңа да килмиләрдер. Оборона белән бәйле завод булса, гафу итегез, инде 100 мең акча түләсеннәр. Син тагын телефонда утыр шунда. Юк, эш бар, пожалуйста, эш кешесе юк. Безнең әтиәниләрдә җиңелрәкне карыйлар.
Шул замана җитте, балаларын эшче ясарга түгел, ничек тә җиңелрәк булып, я начальник булсыннар да, алсыннар дигән, әмма ләкин бер салдай бармый. Шуңа күрә бу мәсьәлә төптән карасак, бу гаиләдән башлап, инде мәктәпләрдән башлап, ул күптән бара югыйсә, әмма ләкин инде экономик яктан гаиләләр таза булган өлешләрдә ул мәсьәлә чын мәгънәсендә эшчегә бармаска дигән тенденция бар. Инде уңганлык гаиләләрдә булган, эшче гаиләләреннән булган, барыбер эшкә тәрбияләп кечкенәдән үстергәннәр, алар аңлап бара һәм алар күрә ничек үсеп булганын, шул эшчедән алып башланып кына үсеп булганын һәм гаиләле булгач, тамакларын туйдырып яши алганнарын беләләр. Бүген эшче кешегә Бу теманың иң четерекле өлеше профориентация турында без кыска вакытлы рекламадан соң сөйләшербез. Безнең белән калыгыз. Эфирда таяну нуктасы тапшыру, бүген без эшче һөнәрләр турында сөйләшәбез. Менә сез, Ильяс әфәнде, әйтеп киттегез, эшче һөнәрләргә әле дә җәмгыятьтә өстән аска кебек карыйлар. Менә хәтта без урамга чыкканда да беренче кешене кемне күрәбез? Ул урам себерүчесен. Аның белән исәнләшәбез инде, исәнләшүн. Менә хәл белешәбезме? Кар күп яуганда аңа чыгып булышабызмы? Менә ул шундай берләрдән дә тора бит. Бу тәрбиядән тора, менә мин үзем җитәкче булып 30 елдан артып китте. Менә минем өчен иң мөһиме килгәндә минем өчен чисталык. Мин рәхмәт әйтеп беренче дворник белән әйттек, аның белән яшәшәнеп хәлләрен белешәм. Аннары минем икенче өлешем техник эшчеләрем, аларның хәлен белешмичә мин узмыйм. Менә аларны бүген шулай караган җирләрдә әйбәт эшчеләре дә бар. Әмма ләкин менә бүгенге секендә мин җитәкче булып та иң авыры шул хезмәт эшчеләрен табу, беләсезме? Нәрсә өчен дип әйткәнне монда һәрберебез дөрес әйтәчәк. Һәрберебез аңлый, әмма концепция булырга тиеш киредән. Яңадан җәмгыятьне тәрбияләргә кирәк. Бер ай бердән генә тормый. Сез менә бик дөрес һәм матур фикер әйттегез, әтияниләр турында. Дөрестән дә бүгенге көндә баланы укырга кертү турында сөйләшә башлыйбыз икән. Юрист, экономист, адвокат, шуның ише профессияләре. Журналист. Менә бит техник специалистлар буенча информация бар. Менә беләсезме? Инженер специалистына Россия буйлап 50% экранга менә күзәтелгән экранда менә нинди профессияларга кытлык бар икән? Менә карагыз. Татарстан буенча китерелгән статистика, монда иң күбе җитештерү өлкәсе 42%-тан артык җитештерү өлкәсендә кытлык. Сәүдә һәм көнкүреш хезмәте һәм азык-төлек сәнәгате, шулай ук промышленность дип әйтәбез инде, аңламаган кешеләр булса андый мондай. Дөрестән дә менә икенче ягы бар бит әле мәсьәләнең, кытлык бар, хезмәт хаклары бар дип әйтәләр. Ягъни бүгенге көндә балаларны эшче һөнәрләргә укырга кертәбез икән, алар укып бетергән вакытта буш кырга килеп керәләр дигән сүз. Аларның эш урыннары әзер булып торалар. Ә менә юристка укыган кеше эш таба аламы, юкмы? Менә ансы инде хәзерге көндә сорау. Киләчәктә бәлкем бу ничектер үзгәрер, әзер эш урыны булып торган җирнең популярлыгы артыр, шул исәптән. Беренчедән шуны әйтәсем килә, менә әлеге әңгәмәгә кушылып, мин бик сезнең сүзләрегез белән килешеп бетмим, чөнки менә яшьләрнең эшче куллар профессиясына теге негатив каравы буенча шундыйрак фикер әле булды, ул алай түгел. Бәлки ул шулай булгандыр 15-20 ел элек. Ну хәзер вакытта ул алай юк. Мин бик күп уннан артык фикер китерә алам. Алар дәлил булып тора безнең сүзләргә. Дөрес статистика түгел бу. Бу Татарстан күләмендә. Яшьләрнең мөнәсәбәтенә кагылган статистика түгел. Мин шуны әйтәсем килә. Менә без 19-нчы елда WorldSkills дигән зур чемпионат Россия күләмендә, дөнья күләмендә чемпионат уздырдык. Без аңа 3 ел әзерләндек. Менә 3 ел узып китте. Шушы 6 ел эчендә укучыларның, мәктәп укучыларының, әтияниләрнең урта специаль белем бирү учрежденияларына мөнәсәбәте гомумән үзгәрде. Моның дәлилләрен бик күп әйтә алам, Альберт әфәнде. Менә сез карагыз, урта специаль белем бирү учрежденияларына студентларның кергән санына гына сез карагыз. Хәзер безнең коммерция группаларына да шират тора, бюджет группаларына гына да түгел. Анда бер урынга 2-3 кеше коммерциягә керергә теләкләр бар. Бу ни өчен шулай? Чөнки хәзерге вакытта мәктәпне бетергән балалар, алар
урта специаль белем бирү учреждениесенә керәләр. Беренчедән, әйтик инде негатив ягы да бар, егә бирмәс өчен. Икенчедән, эшче профессия алыр өчен, өченчедән инде аннары Югары уку йортына керер өчен өченче. Дөрес, менә фикерне дөрес тотасыз. Җиңел форматта керер өчен. Эшләмәс өчен. Юк, алар югары уку йортына заочно керәләр һәм шул вакытта эшлиләр. Менә аларның уйлары, фикерләре, тенденциялары шундый хәзерге вакытта яшьләрнең. Шуңа күрә бик теге яшьләр техникумга керергә атлыгып торалар хәзер вакытта. Белем дәрәҗәсе ничегрәк икән? Мәсәлән, ярар советлар вакытында менә 8нче класстан соң заводка килдем дип әйтә Рәшит абый. Әйдә, өйрәнчеккә булса да алабыз дип калаш җәеп каршы алалар. Бүгенге көндә заводларга дөресен әйткәндә ул кадәр кеше дә кирәк түгел. Элеккеге кебек технологияләр икенче. Бу бер ягы. Икенчедән алар белән эшләр өчен белемле кешеләр кирәк. Бәлкем хикмәт теге атлыгып тормауда түгел, белем дәрәҗәсе җитмәүдә. Белем дәрәҗәсе җитмәүдә, теге белемне бирәбез, менә бу безнең стандартлар бар. 50% практикада. Һәм менә мин үземнең уку йорты буенча әйтәләм, средний профессионал, урта һөнәри белемлеләр безнең мин баштан әйтеп уздым бит инде. Бик сырыйлар. Һәм анда наставниклар шуны хәтлегә яхшы әзерлиләр аларны, яратып калалар кем шул профессияне сайлаган. Менә бүгенгесе көндә мин әйтәләм, безнең бөтен практикабыз штатный должностьларда утыралар һәм яхшы акча алалар. Бу ягыннан килгәндә. Бар да алда гөл кебек, әмма санар. Юк, бар да алда гөл дип әйтеп түгел. Динарга да сүз биреп, Динар карап торам, кайчаннан бирле шулай бит. Нәкъ сезнең сүзгә статистика, сез әйтәсез, карьерага кешенең үсәсе килә дип. Без ничаклы кеше алабыз эшкә. И аларның бер 20-10%-на, может быть, карьерный рост кирәк. Калганнар ответственность алмай. Безгә кирәкмәй ди управленческий. Эш булсын да акча килеп торсын. Аш килсә, эш кирәк, акча кирәк. Ансы бер менә шул әйтеп китәс килә. Һәм эшчеләр буенча сезнең сүзгә безнең кругом агитация бара. Кинолардан, юрист, экономист, нидер Москва-Сити, офисларда утырып, завод турында кинолар вообще юк дисәк да була. Социализм модада булып Нидер хәзер. агитация юк. Нидер балалар өчен димәсәң, мәктәпләр өчен үскән нидер экскурсиялар юк. Шул заводларга нидер кызыксыну уятырга кирәк бит инде. Шулай бит. Аларны аппара кирәк, күрсәтергә кирәк. Әйбәт машларда гына да нидер җырчыларны күреп, нидер блогерларны күреп, җиңел генә акча шу түгел. Шуңа монда глобаль сорау, дөресен әйткәндә, Димәк, алайда менә җитәкче кеше буларак, сез үзегезгә килгән яшьләрнең белем дәрәҗәсеннән һәм компетенцияләреннән дип әйтик инде, канәгатьме? Алар менә килеп утырган һәм сораган акчаларына торырлыкмы? Әйе, күбесе безнең әйбәт зарплаталарда эшли, һәм без карыйбыз, менә безнең особенно проблемалы ул программистлар. Безнең IT платформалар бар тоже эшли торган. Күпме алалар уртача? Программист 120-150 мең. Программист өчен нормаль. Примерно. И без аларны алабыз студент вакыттан. Менә хәзер укый торган малайны алып, аны астан өйрәтәбез хәзер бездә эшләргә. Яңа создавать условиялар. Офис, матур офис, круг общения, нашул лидер зарплаталар. Шуңа ул бездә калсын өчен. Аларны тоту тоже бер проблема әле. Шуңа монда мин килешеп бетмәйм бөтен сүзләр белән. Хәзер училищеларны бетерделәр. 20 ел içinde ничаклы училищелар, лидер профессионал жабылып беттеләр бит инде алар. Алар колледжга әйләнделәр. Камичек Бу белмәгәнлектән. Мәгариф законы кабул ителде һәм ул әкрен генә күчте. Менә бүген урта һөнәри уку йортларында эшче һөнәре дә ала ул, урта һөнәри белем дә ала. Шуңа күрә бу бетте дигән әйбер аңламаган кешеләр өчен аны дәүләт күләмендә аның беткән менә бетте дигәнгә әйтәм. Шун беткәнгә аның дәрәҗәсен күтәреп, кирәкми торган специалистларны явып, аны дәрәҗәсен дә, белем дәрәҗәсен дә күтәрер өчен урта һөнәри белемгә куйдылар. Менә бүгенгесе көндә 4 ел әзерләсәк, киләсе стандартларның күбесе профессия стандартлар 1 елга кыскара, тизрәк әзерләп, инде яхшы специалистлар чыга. Әгәр мин әйтеп уздым, яхшы специалистны тагын яңадан әйтәсем килә. Менә шундый җитәкчеләрнең урыннарына барып, аларны инде яшь малай, теорияны алган малай, кыз яки аларны шунда ныгытып, эшләтеп калдырылганда гына алар
яратып калачак һәм шуның буенча жетиштерүләрен Безнең Татарстанда 50-дән артык ресурсны центр гына ачылды. Бу шушы техникумнар кысаларында. Бернинди башка регионда да моның кадәр ресурсны центрлар юк. Бу бер. Икенчедән, менә сез башладыгыз профориентация буенча. Менә шушы сүзгә. Профориентация хәзерге вакытта 5нче класстан башлана. Балаларны математический класслар җыялар. Димәк, бу бер. Икенчесе заводларга нишләп? Менә 9нчы класстан соң балаларны заводларга алып бару системасы Татарстанда үз әйтеп бирмәле. Гуманитар класслар бар иде, математик класслар бар иде. Без билимле булып чыктык, әмма без кая барачагыбызны Заводларга аңламыйдык. алып баралар. Хәзерге вакытта балаларны җыеп, заводларны күрсәтәләр. Бу система мәктәптән алып башлана. Техникумнарда гомумән работодатель дигән система бар. Работодательләр белән безнең түгел контакт хәзер бар. Алар үзләренең технологияларын, үзләренең компетенцияларын, алар безнең техникумга кертәләр. Хәтта үзләрен әзерли башлыйлар. Әлбәттә, беренче курстан ук менә бу система хәзерге вакытта алып барыла эш. Менә WorldSkills-ны телгә алдык. WorldSkills-ның йогынтысы булдымы эшче һөнәрләрен популярлаштыруда сезнеңчә? Минемчә булды дип саныйм. Чөнки укытучылар, студентлар инде укырга кергәндә кайберләре уже WorldSkills-та катнашырга ярымы дип тә сорап керәләр, уже укырга кергәндә үк. Аларны без инде шул WorldSkills-ларга әзерлибез. Плотникка, столерга үзебезнең колледжда. Мин күп артты дип уйлыйм. Менә WorldSkills дигәннән ул ярыш булды. Шаккаттык инде ул андагы җиһазларны күреп, эш шартларын күреп, ни дәрәҗәдә алга киткәнлеген кызыгучылар күп әлбәттә. Рәшит абый, заводларда бүгенге көндә менә сез сварщиклар 100 мең ала дип әйттегез. Алышлар бар, теләгән кеше ала. Ул эретеп ябыштыру аппаратлары ничәнче елгы яңа җиһазлар бар дип әйтеп буламы? Хәтер аппаратлар яңарды. Без эшләгәндә бүтәнчә иде. Мин аргонда эшләдек. Аргонны баяны теге оборона эшендә эшләдек. Вакуумный насослар, безнең шофлар шундай иде. Завод яңарды һәм яшьләрне җәлеп итә дип әйтеп буламы? Анда әйтеп булмый ала юк. Никчә элек чыкта гына безнең 100-гә якын кеше эшләде. Берничә бригада. Хәзер санап карасам, бер 10 лап кеше эшләгәндә. Менә минем КМПда булганы бар, экскурсиядә име. Анда бер тимәгә генә басып нәрсәдер эшләтәләр. Авыр эштә түгел кебек. Кеше юк. Айдар, яшьләр нәрсәгә өмет итә, нәрсә көтәләр эш урыннарыннан үзләренең? Без 1500 эшләүче яшьләр арасында социологик тикшеренү үткәрдек. Яшьләрнең җаваплары шундый инде. Беренчедән, эффектив адаптация өчен остазлык системасын кертергә кирәк. Икенчедән, яшьләр карьера үсешү һәм осталыгын күтәрү өчен барлык возможностьлар булырга тиеш предприятиеләрдә. Өченчедән, яшьләрнең үз фатирларында яшәү һәм яхшы социаль пакет булырга тиеш дип алар бик мөһим. Фатирлар белән тәэмин итәләрме предприятиеләр бүген? Фатирлар бирәләрме? Кайбер предприятиеләр бар, фатирлар белән тәэмин итәләр. Сез тәки килешмәдегез бугай колледжлар системасы белән. Чөнки нидер технологически анда радиоэлектроника, может аларга поддержка зурдыр. Менә минем без 100дән артыганда 100 йортлар җиткерәбез елга. И мин белгән каменщикларның берсе дә образование белән түгел. Алар бөтенесе самоучкалар деймсең, үзләре инде бригадалар создавать итеп, ничектер безгә эшкә килеп, шулай эш итәргә кешеләр. Монда мин әйтмим, ничек Татарстан эш бар апармай дип, мин монда без эшлибез 5 или 6 шәһәрдә хәштара кирәк. Шуңа мин общий тем глобальный бу сорауны Казанны гына әйтеп түгел, Татарстанны гына түгел. Шуңа андый проблема бар. Менә чагыштырып алсак, сез бит инде Мәскәүдә дә, Казанда да, Ижауда да белгәнемчә, яшьрәк кайда активрак эшче һөнәрләрне кайда тартылалар менә. Бу эш шәһәрләрдә шәһәрләрдә яшьрәкләр күбрәк, чөнки алда эш юк. Шуңа алар ничектер эшләргә җыйналар инде. Зур шәһәрдә Мәскәүдә эш табу тагын да кыенрак, чөнки зарплаталар зур, аларны без, так сказать, иностранецлар дейміз килгән кешеләр, алардан шузрак эшләй, шуңа рынок при этом теге бик түгел, шуңа безгә алай эшләргә туры килә. Кыскача гына әйткәндә, киләчәктә бу эш тукталмасын өчен һәм эшче һөнәрләр тагын да популярлашсын өчен безнең киләсе адымнар нинди булырга тиеш? Иң беренче, менә шушы безнең школа, СУЗ, ВУЗ дигән цепочка бар. Менә шушы цепочкадан бер вакытта да СУЗны ул уртада тора. Моны төшереп калдырырга ярамый. Чөнки ул русча әйтеп әйткәндә связующий звено булып тора. Мәктәптән югары ук йортына, инде аннары тормыш башлап эшкә урнашу турында. Шуңа күрә СУЗ үз урынында булырга тиеш. Иң беренчесе, икенчедән инде әлбәттә без һәр вакытта да нинди әтиләрдә бездә зарплата.
эш хакы. Менә шушыңа карарга кирәк. Аны күтәрү ягында эшләргә кирәк. Безнең менә шу тормышыбызны яшьләр иң беренче чиратта эш хакы белән карап, әлбәттә инде һәрбер кеше үсәргә омтыла, карьера ягына. Менә шушы яктан безнең оешмаларыбыз дөрес эш алып барса, минемчә шушы таян ноктасы буладыр. Рәхмәт. Халкыбызның бик матур әйтеме бар. Көчле кеше берне ягар, белемле кеше меңне ягар. Бүгенге көндә без эшче профессияләр дип аталган өлкәнең дә нәкъ менә белемгә таяна торган вакытына килеп җиттек. Шуңа күрә балаларыбызның киләчәген кайгыртканда игътибарлырак булсак иде. Һөнәрнең яхшысы, начары юк. Кайсысын сайласагыз да, иң мөһиме ул һөнәр күңелегезгә хуш килсен. Таяныр нокта һәр вакыт бар. Шуны онытмагыз.